Хәерле кичләр, мөхтәрәм милләттәшләр. Алдагы матур котлау хатларын махсус кичен чыгарырга булдык. Әле яңа гына басулардан кыр эшләреннән кайтып кергән Урта Терешка авылының батыр ир-аты Ленар Рәфат улы Ягудин бүген үзенең 35 яшьлек юбилеен каршылый. Бәйрәм кичәсен бизәп, аңа якыннары матур котлаулар җиткерергә булдылар. Билгеле булганча, беренчеләрдән булып аны яраткан тормыш иптәше Динара Фягимовна, уллары Султан һәм Булат җылы теләкләргә күмерләр. Үз гомеремне мин матур җырга тиңләп, сине сайрар былбылым дип атар идем, дип башлаган язмасын Динара. Ленарым, алтыным минем. Бүген бәйрәмең көнендә бик күп сүзләр әйтәсем килә. Ләкин дулкынланудан һәм сине шашып яратудан башлар әйләнә. Мин әле һаман кичә генә сине очраткан гашыйк кыз шикелле. Хисләрем көн саен сиңа карата арта гына бара. Кадерлем, синең хакта кайсы ягыңны алмыйм, гел мактап кына сөйли алам. Син авылда туып үскәнгә бик эшчән, кулларыңнан гөлләр кыйыла торган ир-ат. Мин синең яныңда үз-үземне бәхетле итеп хис итәм. Ә бу исә һәр хатын-кызның хыялы. Бәйрәмеңдә ярату сүзләремне дә ишет әле. Узак еллар торгач, гаиләдә мәхәббәт, хөрмәткә күчәдиләр. Без байтак еллар яшәсәк тә, мин һаман сиңа гашыйк булып яшим. Һәм бүген юбилей көнеңдә сиңа гына түгел, ә шундый акыллы, ышанычлы иремне тәрбияләгән әти-әниеңә дә рәхмәт укыйм. Сөям сине. Әле ярый, син дөньяда бар җаным. Ленар дигән исемеңне ишеткәч уйный каным. Син минем бәхет чәчәгем. Син кыю бөркеткәем. Син миңа күктән язылган иң олы бәхеткәем. Кеше сүзе тыңламыйча, кеше күзе тимичә, язсын иде яшәүләре кайгы-хәсрәт белмичә. Мин сине бик нык яратам, кадерләп хөрмәт итәм. Кирәк булса айга, күккә синең өчен мин җитәм. Кадерле әткәебез, рәхмәт сиңа сәламәтлегеңне кызганмыйча, безнең өчен кайгыртып матур яшәгәнең өчен. Үсеп җиткәч, без дә сиңа ярдәм итәчәкбез һәм кылган изгелекләреңне меңләтә кайтарырбыз, газизыбыз. Без бүген дә сиңа охшарга тырышабыз. Бар әйткән сүзләреңне, эшләгән гамәлләреңне кабатлыйбыз. Арсаң да, син безнең белән күрешми, уйнамый ятмыйсың. Матур балачагыбыз өчен олы рәхмәт сиңа. Әткәебезнең бит бүген матур туган көннәре. Безнең бәхеткә дөньяга аваз салган мәлләре. Әби белән бабайыма рәхмәт әтием өчен. Күрәбез без бушка түгел куйган наралар көчен. Әниебез белән икәү әткәй күркәм яшиләр. Бер-берсен үпкәләтеп һич тискәре дәшмиләр. Без дә үсеп җиткәч әле аның сыман булырбыз. Ул өйрәткән бар эшне дә без башкарып куербыз. Котлы булсын әтиебез, юбилей бәйрәмнәрең. Кабул ит бездән бүләккә шул теләк бәйләмнәрен. Кадерле Ленар Рәфатович, изге теләкләргә кушылып, яраткан хатыныгыз Динара сайлаган махсус җырны тыңларга чакырам. Кабул итеп алыгыз. Başka bir kimi tügel, sinegin nesiye, məhəbbətə güngel. Üzümü sayılağır yazmışlar.
Икенче котлау сәламен дә укымый булдыра алмыйм. Чөнки Эленар Рафат улы Ягудин хөрмәтенә аны әнисе Наҗия Абдулхаковна, әтисе Рафат Бариевич, энесе Радик Рафатович, иске Кулаткадан кайнатасы Фәим Шәрипҗанович, кайнанасы Мәхмүдә Шәрипҗановна, Шурина Марат Фәимович гаиләсе белән язганнар. Нәселебез дәвамы булып торган газиз кешебез, балачактан ук без сиңа гел сыкланып яшәдек. Һәр чак сиңа олы өметләр багладык. Һәм ул бар ышанычларыбызны да аклап чыктың син. Уңышлы мәктәпне тәмамлап, югары уку йортында белем алдың. Аннары авылга кайтып гаиләңне кырдың. Бүгенге көндә безнең олы таянычыбыз булып, бар эшебездә дә төп фикердәшчебез булып бергәләп гомер итәбез. Бүгенге матур бәйрәмен көнендә кадерле улыбызга бар игелекләре, олыларны хөрмәт итә белүе, кешеләргә карата кеше күңелле, игътибарлы булуы өчен тик рәхмәтләр генә әйтеп, саулык, сәламәтлек, уңышлы хезмәт итүен телибез. Гаиләсендә тынычлык тантана итсен. Яраткан киленебез Динарабыз белән бары бәхеткә күмелеп кенә яшәсеннәр. Оныкларыбызны тигезлектә, өлфәт мәхәббәттә үстерсеннәр иде. Улыбызга, күз нурыбызга 35 бүген тулды. Менә үзе табыннарның иң түренә утырды. Сыкланырлык тулы ир-ат бер үк күзләр тимәсен. Янәшәңә бер кайчан да кайгы хәсрәт килмәсен. Хатының белән мәхәббәттә балалар үстерегез. Безнең сыман матур холык аларга сеңдерегез. Кытлы булсын синең күркәм, бик яшь гомер бәйрәмең. Бүләк итеп кабул итсин шушы шигырь бәйләмен. Яраткан абыем, мин дә бар котлауларга кушылам. Кичкенәдән үк синең нык җилкәң артында тау ышыгында сыман бар гомер җилләреннән качып яшәдем. Ни генә булмасын мин белә идем, бар чакта да ярдәм итә алырлык син барын. Рәхмәт әтиәниемә миңа сине бүләк иткәннәре өчен. Бергә, тату гына, туганлыкны белеп алда да яшик. Абыема бүген 35, кем соң моңа ышана? Аңа 18 генә дип үзе шулай кылана. Гаиләсенә күз салыгыз, бигрәк матур яшиләр. Балаларын татулыкта сөяләр, иркәлиләр. Теләкләрем юбилейга олы капчык, исәнлек, бәхетләр таулар кадәрле бар гомергә җитәрлек. Сөекле киявебез, без сине үз улыбыз сыман бик якын күреп яшибез. Кызыбыз Динарабыз белән безне сөендереп, матур-матур оныклар белән иттегез. Син бер кайчан да ярдәм кулыңны сузмыйча калмыйсың. Кирәк вакытта беренчеләрдән булып килеп җитәсең. Ачык күңелле, йомшак холыклы булуың өчен рәхмәт сиңа. Алда да бер-беребезне хөрмәтләп, бары шатландырып кына яшик. Киявебез юбилейын билгеләп үтә бүген. Гомер буе аяз булсын баш очындагы күгең. Гаиләбездә улыбыз булып, озак еллар яшисең. Шөкер Алла күз тимәсен, бар эшне дә эшлисең. Теләгебез бер сиңа ул, бәрәкәтле гомер ит. Саулык, бәхеткә төренеп, 100 яшеңә кадәр җит. Хөрмәтле Эленар Рафатович, бар теләкләргә дә чын күңелдән кушылып, юбилейегыз хөрмәтенә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз, бәйрәмегез котлы булсын. Kütüplerle alasın, şatlanıplar kalasın. Tileklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tilekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tilekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Yaktı hiç күңелеңдә, бәйрәм туган көнеңдә. Дус туган якыннарың, котлый сине ул көндә. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, бәхетле киләчәкләр. Şatlanıp yaşa elle,
Яшәндә яшьне әллә, җырлап биеп күңел ачы, күңелнең шундый мәллә. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Көтүпләрне аласың, шатланыпларга аласың. Теләкләрнең бәйләмен, туган көннең бәйрәмен. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын